Так, 6-й номер, первый идет. 15-й. 50-й номер. Benim ismim Feyruz Garayev. Mene bugün çoңғы yarışında qatnaşıp birinci orun aldım. Çoңғыдан мен ештен үк шүгірленем. Әти кішкенеден үк çoңғыға бастырды. Çoңғыны яратып шуам. Çoңғыдан соң күрәшеп те алдым. Волейбол ярышларында да qatnaşам. Бик ошый волейбол ярышы. Әмма дә ләкин кышкы сезонда иң яраткан түрümнең берсе шушы çoңғы ярышлары булып килде. Hayırlı kеш, hürmetli oznakaylar, barlık halk. Mine bugünkü kеш 28'i şunday motor gün tabiatning motorluğu eskitmeli. Şunday vaqtda şoңғы yarışı buldu. Bu şoңғы yarışı men endi şakırlayım bütün oznakaylarni şoңғыda жүргәлеп şunday merapliklarda qatnaşырга дип үзем өчен бик рәхәтлеге ни тора. Яшьләрне бигрәк тә әйтим. Хәзер күбесе телефонга утыралар, телефон карыйлар, вакыт үткәрәләр шул телефон белән. Һәмләр шул саклауга йөреп, үзебездән күңелебезгә рәхәтлек алу үзе ни тора. Шуның өчен балаларны да, өлкәннәрне дә, яшьләрне дә мин күбрәк шул лыжный базага чакырырым. Алар күбрәк шул чоңгыда, шонада шуып, үзләренең гаиләләре белән, үзләренә тән сихәтлеге алып, рәхәтләнеп, үзләренә күңел тынычлыгы алып яшәүгә ни җитә. Килегез, жүрегез. Менә жүреп кайтабыз, рәхәт. Как будто менә мен бүгенге көндә әле 10 яшькә яшәргән кебек рәхәт булды шундый. Килегез, жүрегез. Шоңгы ярышларына катнашыгыз. Тауларда шуырга мөмкин, балалар белән ял итүгә ни җитә. Аерылыгыз, чыгыз, телефоннарыгызны ташлагыз, чыгыз урамга, чыгыз саф һавага. Минем әйтәсе килгән сүзем шушы. Мин Разилә Шарипова, УГДУ ЮДИСта эшлим. Көндә смена булган сайын, буш вакыт булган сайын чоңгыда шулам инде, бик яратам. Яшьтән үк шөгыльләнәм. Менә бүген дә төнге ознакайның төнге беренче тапкыр үтә торган ярышлар бик күңелле үтте. Бүген дә беренче урын алдым. Бүтән шәһәрләрдә катнашасызмы ярышларда? Әйе, без бүген мәгә Белой Волкига йөрибез. Белой Волкиның 4нче этапы була ала без иртәгә. Анда инде этап буенча скиатлон. Анда 6 километрдан башлана инде. 6 километр, 10 километр, 15 километр. Скиатлон 5×5 була инде. Шул бүген дә катнашам инде хәзер менә. Алар берсә нигә Татнефтька 12 февральдә әзерләнәбез. Команда белән барырга иде инде. Исәп. Шоңгы шумаганда менә кышкы көннән кала нинди спортлар белән шөгыльләнәсез? Ничек әзерләнәсез шоңгыга? Җәй буе йөгерәбез инде весопедта. Йөрим, йөгерәм, теннис уйныйм, плавание инде, бассейнга йөрим. Буш вакытларда кичке якларда постоянно бассейнда инде. Шул катнашам инде. Спорт яратам инде үзем. 50 яшьлек булсамда картайып, күңел картаймый. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Рәхмәт сезгә.